Безгә группада шундый сорау бирделәр. Сәламләүнең файдасы турында сорадылар. Әлбәттә, сәламләшүнең файдасы, сәлам бирүнең файдасы яки алуның файдасы чыннан да ислам динендә ул айрым сүзләр белән әйтелә. Мәсәлән, безнең җәмгыятьтә сәламләшү ул этикет билгесе. Исәнмесез, саумысыз, хушыгыз дип әйтү. Әмма ислам динендә бу гыйбадәт булып санала. Көннәрдән бер көнне бер кеше керә дә «Әссәламу галейкум» ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтәнгә ди. Икенче кеше керә дә «Әссәламу галейкум ва рахматуллаһ» ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә 20 ди. Өченче кеше керә дә «Әссәламу галейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ» ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям аңа 30 ди. Шуннан соң сахабалар сорыйлар, радиллаһу анһум, син нинди цифрлар әйттең? Нәрсәне аңлата бу 10, 20, 30 дигән сүзләрде? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, «Әссәламу галейкум» дигән кешегә 10 савап. «Әссәламу галейкум ва рахматуллаһ» дигән кешегә 20, «Әссәламу галейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ» дигән кешегә 30 савап ди. Димәк, сәлам бирү ул гыйбадәт булып санала ислам динендә, ягъни аның өчен савап була. Әмма «Әссәламу галейкум» сүзен кулланырга кирәк. Исәнмесез, саумысызны түгел. Ләкин инде сәлам биргәннән соң җавап бирү сәламгә «Ва галейкумуссәлам» дип, бунысы мәҗбүри. Димәк, әгәр дә сезгә «Әссәламу галейкум» дисәләр, сез аңа җавап бирмәсәгез, «Ва галейкумуссәлам» дип, сезгә гөнаһ була. Менә шунлыктан ислам динендә сәламләшү сүзенең хәтта гөнаһ булырга да мөмкин, әгәр син җавап бирмәсәң, бирә белмәсәң.